أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхану тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу туган ай, Мәүлид ае, Рабигул әүвәл. Алай гына булмаса да, ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу Мәүлид аенда гына түгел, һәр даим аның сүзләрен сөйләп барабыз, аның сүзләре белән шәрәфләнәбез, күркәмләнәбез. Ни өчен дигәндә, кем дә кем Коръәнгә һәм минем сөннәтемә ябышты исә, ул туры юлда булды, ул хәерле бер җепкә җабышты, адашмас ди. Мән ютигыр расул фәкат атаа Аллаһ. Ягъни кем дә кем пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә итагать итте исә, Аллаһ Тәгаләгә итагать иткән була ди. Шуңа күрә һәрбер сүзе безгә бер рәһбәр буларак, безне җитәкләүче буларак, безгә юл күрсәтүче буларак Пәйгамбәрбез саллаллаһу һәрбер сүзе, һәрбер хәдисе. Шулай хәдисләреннән Афдалус садакат ма кана ган захри ганиин вал яду аль-улия ва яду аль-улия хайрун мин яду суфла ва биман тагулу. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, иң хәерле садака ул да булса байлыгыңнан чыгарган садака ди. Ягъни бай булган кешегә, байлыгы булган, мөмкинлеге булган кешегә дигән сүзне белгертә. Садака теге мөмкинлеге булган кешегә тиешле садака бирергә. Икенчесе инде бирә торган кул ала торган кулдан хәерлерәк ди. Өстәге кул астагы кулдан хәерлерәк, ягъни югары кул сораучыдан хәерлерәк ди. Һәм инде ахырында нәрсә ди? Үзеңнең өстеңдә ваҗиб булган кешеләрдән башла ди. Ягъни үзеңнең өстеңдә ваҗиб булган кешеләр, ул син үзең, гаиләң, туганнарың. Шулардан башла ди. Ягъни садака дигән төшенчәне. Аллаһ Субхана Тәгалә бу мәсьәләдә факридуллаһа кардан хәсәнән ди. Тиешле займны биреп куегыз. Займ дигән сүз бу дөньяда әҗәткә биреп куегыз Аллаһ Тәгаләгә. Тиешле малыгызны ди. Ничек Аллаһ Тәгаләгә әҗәткә бирәбез без дигәндә, Аллаһ Тәгалә үзе раззак бит. Юк, Аллаһ Тәгалә биргән ризыктан без өлешен чыгарабыз. Садака бирәбез. Менә шушы кардан хәсәнен дип атала. Хәерле бер займ, хәерле бер әҗәт Аллаһ Субхану Тәгалә тарафына җибәрәсең. Ул сиңа кыямәт көнендә кире кайтара шуны ди. Садака бирүне, мәсәлән, инде үзенең фарз садакалары бар, мәсәлән, зәкят садакасы. Шулай ук инде ваҗиб садакалар бар, ул да булса фитра садакасы. Шулай ук инде безнең гошер садакасы бар, җирдән чыккан. Зәкят бай булган кешегә. Гошер баймы син, ярлымы, син әгәр дә җирдә үскән, синең Җирдән чыккан нәрсәләр бар икән, аннан уннан бер өлешен бирергә тиеш буласың. Әгәр дә инде үзең су сиптереп үстердең исә, аннан җегермедән бер өлешен бирәсең. Чөнки ни өчен уннан бер өлешен бирәбез дигәндә, Аллаһ Субхана Тәгалә кояшы белән җылыта, Аллаһ Субхана Тәгалә яңгыры белән сугара. Шуңа күрә син уннан бер өлешен бирергә тиеш буласың аның. Шулай ук инде фитра дигән бу ураза тоткан вакытта, Рамазан аенда безнең белән бергә бәйрәмдә шулай ук шатлансыннар дигән төшенчә белән бирелә. Бу да ваҗиб, өстебездә. Шулардан башла, мөмкинлегең булса. Шулай ук инде фидия дигән төшенчә бар. Садаканың хәерлесе бу фидия дигән төшенчә бар. Ул да булса өстебездә калган уразалар була. Кемдер уразаны тота алмый авыру сәбәпле. Яки олылык сәбәпле, олы кеше инде бит яшькә, яше, яшьлеккә таба бармый. Ул ел саен һаман зәгыйфьләнә бара, ягъни көчсезләнә бара. Шуңа күрә киләсе елда тота алырмы, юкмы, биреп куя фидиясен. Шулай ук, әгәр дә бер кеше бу дөньядан вафат булып китте исә, аның калган намазлары өчен һәм калган уразалары өчен аннан калган Аның калган малыннан калган намазлары өчен һәм ураз, калган уразалары өчен фидия дигән садака бирелә. Әгәр дә кабердә хәерлесе белән ятырга теләсә, хәерлесе белән ятсын дип теләсәләр туганнары. Бу мәсьәләдә без аңлатабыз да, бары тик садака мәсьәләсендә килгәндә, бу кемдер матди яктан үзенә бер алырга теләүчеләр дигән сүзне сөйлиләр. Бу диннән ерак булган кешеләр сөйлиләр моны. Чөнки без бу дөньядан китәбез дә, безнең күпме тотмаган уразаларыбыз бар. Тотылган булса да, мәсәлән, ялгышлык белән кимчелекле уразаларыбыз бар, укылмый калган намазларыбыз бар. Шуңа күрә без үзебезнең үзебездән соң калган малны берникадәр өлешен бәлки балаларыбызга, оныкларыбызга әйтеп тә калдырырга тиешбез. Миннән соң бераз садакаларны тарат дип. Әнә шуңа кабердә күмгәннән соң анардан калган садакаларны таратабыз. Ни өчен аны кабердә күмгәннән соң садакаларын таратабыз дисәк, каян килеп чыккан ул дигән кешеләргә Пәйгамбәребез саллаллаһу сүзе бар. Өч нәрсә сине каберстанга озата бара. Берсе туганнарың, икенчесе малың, ягъни туганнарың синнән калган малны садака иттереп таратыр өчен кесәләренә тыгып баралар. Өченчесе гамәлең. Икесе кайтып китә, берсе кала синең белән, ди. Ягъни туганнарың синнән калган малны садака иттереп тараталар, фидия иттереп тә. Шуннан соң алар кайтып китәләр, синең белән гамәле генә кала. Кылган гамәлең кала. Ягъни каберстанда садака тарату юк, тегеләй, болай дигән кешеләргә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи таратмаган, тегеләй әйтеп калдырган. Әгәр син аны күрмисең икән, ул хәдисне күрергә теләмисең икән, монсы синең проблема, урысча әйткәндәй. Монсы синеке. Аллаһ Тәгалә каршында син җавап бирерсең. Ләкин без Пәйгамбәрбез саллаллаһу сүзен кабул итәбез. Таратыгыз дигән, бирегез дигән. Мондый нәфил садакалар да бар. Нәфил садакасында Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә, бер-берегезгә фатасаддаку. Бер-берегезгә садакалар бирешегез ди. Хәтта инде әнә берәүләр әнә мәҗлескә җыелалар да, тегеннән, моннан, берсеннән берсенә һаман шул 10 сумны, 1 сумны һаман таратып йөриләр ди. Берсеннән берсенә. Ни өчен ул халык тарата? Инналлаһа ла яҗмагул җәмәгать галә далалати. Хакыйкатьтә дә Аллаһ субхана тәгалә җәмәгатьне адашуда җыймас ди. Вә ядуллаһи фәүкәл җәмәгә. Аллаһ Тәгаләнең кодрәт көче, кулы, кодрәт кулы җәмәгать өстендә, җәмәгатьтән кабул итә. Күпчелек җәмәгать шушыны эшли. Мәҗлесләр җыйдылар, бер-берсенә яки икмәк буларак әнә ашату белән садака, ул да садака. Яки инде шунда нәрсәдер өләшәләр. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ачыктан-ачык фатасаддаку, бер-берегезгә садакалар бирешегез ди. Аның ниеннән түгел, күләменнән түгел. Ни өчен тәрбия кылабыз? Өебездә балалар була. Балаларыбызны юмартлыкка өйрәтәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу хикмәте бит ул. Аллаһ Тәгаләдән анарга шундый хикмәт бирелгән, ул безгә әйтә, бер-берегезгә бирешегез. Балаларыбыз күрә, кешеләр күрә, кешеләрнең күңелләрендә йомшаклык була. Һәрвакытта да әнә күреп торабыз бит элеккеге заманнарда. Хәтта бер яһүдигә дә, мәсәлән, хәтта бер диндә булмаган кешегә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм садака бирү мәсьәләсен, зәкят садакасын әйтә. Исламга Аллаһ Тәгалә әйтә әле монысын. Пәйгамбәребез саллаллаһу дә түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, зәкятны кемгә бирергә дигәндә, шушы йөрәкләре исламга йомшасын өчен ди. Аннан соң аны пәйгамбәребез саллаллаһу һәм хәлифләр моны йөрәкләр йомшасын өчен түгел, фәкать мөселманнарга зәкят таратылырга тиеш дип хәлифләр заманында чыга. Анда да әле хәтта сәдаканы йөрәкләре йомшасын да исламга килсеннәр дип Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтеп тора Тәүбә сүрәсендә. Ягъни инна афдалис садакат иң хәерле садака ма кана аля захри ганин. Бай булган кешегә, әзрәк кенә булса да байлыгы булган кешегә. Кешенең кесәсендә әзрәк булды исә, Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтен үтәргә тиеш ул. Кием китерделәрме Мухаммад саллаллаһу нишли иде? Кием бирәдер садака иттереп. Берсендә өч тапкыр базардан кием сатып ала. Ярты юлга кайтып кына җитә, берәрсе сорый, күлмәген бир әле, ди бер хәерче сорый. Күлмәген сала да бирә, алган, яңа алган күлмәген. Тагын китеп ала. Ахырдан инде яра шушы калды дип. Ул хәдисен дә беләбез. Ягъни садака иттереп тарата. Нәфил садакасы бар. Нәфел садакасы кайсы җирдә, кайсы вакытта, күпме күләмдә син бирергә телисең? Ни шушыны биреп, син өстеңне чистартырга тиешсең, күңелеңне чистартырга тиешсең, җумартлыкка. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, сараннар җәннәткә кермәячәк ди. Әнә саранлыкны да иң кабахәт саранны күрсәтә. Сәламне биргәннән соң сәламне кайтарырга саранлашкан кеше. Шуңа күрә без сәлам бирү сөннәт, сәламне кайтару ваҗиб безнең өстебездә. Сиңа бер кеше әссәламу алейкум дип әйтте исә, ва алейкумуссәлам ва рахматуллаһ дип матуррак иттереп кайтарырга тиешле. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһ дип исәнләште исә, ва алейкумуссәлам ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһ дип кайтарырга хәерлерәк була. Шуңа иң саран кеше әнә сәламне бир кайтармаган кеше, сәламне саранланган кеше. Биредә шулай ук саранлыкны ничек кенә булса да, саранлыкны бетерергә тырышып, өммәтем җәннәткә керсен дип тырыша пәйгамбәребез саллаллаһу. Нинди вакытта бирергә телисең? Күпме бирергә телисең? Кемгә бирергә телисең ансы? Әлбәттә, хәерлесе. Тагын инде аның мәчет садакалары да бар. Ни өчен мәчеткә садака бирәбез? Берсендә бурда биредә утырабыз да. Рамазанда кешеләр керәләр, садака салалар. Таравих алдыннан Ифтарлар үткәрәбез шул садака акчаларына. Кешеләр китергән садакага. Шул кешеләр бер-ике җегет килеп утырганнар шунда да садака ящигы янына. Һәм инде монда садака салмагыз, мәчеткә садака салу дөрес түгел ди. Аннан соң бер абзый әйтә, безнең мәчеттәге мин читтә карап торган вакытта, бер абый әйтә, соң әле генә тыгынып чыктың бит тегендә ди, шушы садака акчасына ди. Үзең шушында утырасың хәзер, садака салма, мәчеткә садака салу дөрес түгел дип ди. Керәсең менә салкын, урамда салкын, җып-җылы идәндә хәзер җылынып утырабыз Аллаһыга шөкер. Чип-чиста. Төзек. Бөтен җире төзек. Кайсы җиренә генә керсәң дә, бөтен җире төзек. Матур. Җәй көне кердең исә, җал итеп йөри аласың. Кереп намазыңны хәерлесе белән тыныч кына укый аласың. Мәчеткә садака бирмәсәң, ничек буласың син? Бу мәчетне, мәчетне ничек тотасың? Мәчеткә дәүләт бирми. Байлар бик артык бирергә ашкынмый хәзер. Гади халык шушы мәчетләрне тота. Шуңа күрә төрле-төрле садакалары бар. Әлбәттә, фарызы бар, зәкят, ваҗибы бар, мәсәлән, фитра кебек, гошерләр кебек. Нәфил садакалары да бар. Әнә ул Үзеңә бирәсең, гаиләңә бирәсең садакаларны. Шулай ук инде мохтаҗларга бирәсең, күргән кешегә бирәсең, берәр кешенең күңелен йомшатыр өчен бирәсең. Шулай ук фидияләребез бар, укылмый калган намазыбыз өчен, тотмый калган уразаларыбыз өчен. Бәлки намазыбызда кимчелек булгандыр, бәлки уразаларыбызда кимчелек булгандыр, фидия бар. Гүр садакасы дип бирәләр аны. Гүрдә, ди, гүр дигән сүз, ләхет дигән сүз. Шуны да аңларга кирәк. Гүрнең, вот, гүр садакасы сорадылар. Юк нәрсә бит ул, беркая да исламда юк ди. Соң исламда ләхет дигән төшенчә бар. Гүр дигән сүз ул татар телендә кергән, гүр дип атала. Гүргә кердең, ләхеткә төшеп яттың, гүргә кердең, җирнең куенына кердең дигән сүз. Әгәр дә телне белмәгән кеше ниндидер бер белгән кебек сөйләде исә, бу наданлык бик күп саташуга китереп җиткерер дә, фетнәгә китереп җиткерер дә, диннән ераклаштырыр бу кешене. Бу кешене генә түгел, аның сүзенә колак салган кешеләрне дә. Гүр садакасы нәрсә дигән сүз? Шул фидия инде ул. Шул фидия садакасы. Хәзер ул ләхеттә Аллаһ Субхана Тәгалә каршында бите кызармыйча, хәерлесе белән фәрештәләрне, Нәкир белән Мөнкирне хәерлесе белән каршы алырлык дәрәҗәдә ятырга тиеш. Шуның өчен бирәбез. Шуның өчен без ул киткәннәр өчен каядыр барып, садака биреп, бер дога кылдырып торабыз. Имештер, садака бирә дә, садакага дога кыла да, шуның белән бетте, теге ни, түләде садака. Юк. Әгәр дә бер дога кылдың исә, шуны садака белән ныгытып куймадың исә, дога кабул ителер дә, әмма бик үк ышанычлы түгел дигән мәгънә дә бар галимнәрнең әйткән сүзләрендә. Ансы да бар. Түләү дигән сүз түгел ул. Син кемнеңдер өчен үзеңнән алдан вафат булып киткән, үзеңнең хәерле тормышың өчен кемгәдер садака бирдең исә дә, ул сиңа Өстеңнән шушы саранлыгыңны төшердең исә дә, синең күңелең җумартланды исә дә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә әйтеп тора, сараннар җәннәткә кермәс, җәннәткә керүчеләр җумартлар ди. Ни өчен садаканы бирәбез без? Күңелебез җумарт булсын өчен. Аллаһ Тәгалә юмартларны ярата. Ул синең ризыгың түгел ул. Аллаһ Тәгалә биргән ризык. Факридуллаһа кардан хәсәнән ди шуңа күрә. Хәерле әҗәт бир Аллаһ Тәгаләгә. Аллаһ Тәгаләдән ризык килде, Аллаһ Тәгалә юлына бир. Менә шуннан соң Аллаһ Субхана Тәгалә синең күңелеңне җумартлан, күңелең юмартлангач, күңелең йомшады да күңелеңә Аллаһ Тәгаләнең нуры үтеп керә. Ә белмәгән килеш, мондый хәдис күрмәдем, мондый сүз ишетмәдем, диндә мондый нәрсә юк дип сөйләү, булган нәрсәне юк дип әйтү нәрсәгә китерә? Урыннарын җәһәннәмнән әзерләсеннәр, ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу Мин сөйләгәнне сөйләмәде дип әйтсә, яки мин сөйләмәгәнне сөйләде дип әйтсә, урындыкларын җәһәннәм утыннан әзерләсеннәр, ди. Андый хәдисе дә бар. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә юмарт булып, һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгаләнең җәннәте белән хозурланып, аның йөзенә карау белән хозурланырга насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.